Әйлікін құрметлі коллегалар, Мензеле шәһәрендә Татарстан театрларының 14-ші Сабан тойын уздыру уңайыннан матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Фәнис Наилулы Мусагыйтов, Кәрим Тинчурин театры директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Илнур Зөфәр улы Гайниев, Сабир Мөтбаев исемендәге Мензеле театры директоры, Зөфәр Назим улы Харисов, Кәрим Тинчурин театры актеры, Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты, һәм Фаяз Гомәр улы Хисбуллин, Мензеле муниципаль районы башкарма комитетының яшьләр һәм спорт бүлеге җитәкчесе. Фәнис әфәнди, беренче булып сүз сезгә, оештыру комитеты җитәкчесе буларак, быелгы Сабан туеның үзенчәлеге һәм белүемчә махсус баллар системасы бар. Ул ничек итеп саналачак һәм җиңүче ничек итеп билгеләнәчәк, төп җиңүче. Хәерле көн. Чыннан да менә Мензеле шәһәренә дә барып җиттек. Бу инде безнең иң ерак буласы Сабан туебыз, артистлар Сабан туе. Мензеледән дә ераграк булганы юк әле. Хәерлегә булсын. Иртәдән китеп, теге барып җитәргә без анда инде булай спектакльләр куеп та йөреп өйрәнгән, ул якларында күргән бар. Бик матур Сабан туй җирләре, бик теге нәрсә дип әйтим, яшеллек бишегендә утыра. Инде Мензелеләр күптән сорап йөриләр үзләрендә Сабан туй уздырырга, чөнки татар театры булган җир, әле ул шундый данлыклы татар театры булган җир, анда артистлар Сабан туе булырга тиеш иде. Ул мөмкин түгел, анда куймыйча аны Мензеләне әйләнеп узу. Чөнки аның театрының да тарихы бик бай, һәм үзләре дә менә атлыгып торалар, егетләр дә, Мензеле хезмәткәрләре дә, дип әйтим, район хезмәткәрләре, халкы бик көтә Сабан туйны. Нәрсә әйтәсе килә, быелдан безнең үзенчәлекләр бар, чыннан да. Башка елларны көрәшкә артистлар гына керә иде. Быел инде ТЗУ, театрально-зрелищное учреждениедә булган һәр сотрудник керә ала көрәшкә. Һәм машинада Аллаһ бирса дип әйтик, машина булыр дип өмет итәбез, көтәбез. Эшләр бара аның буенча. Машинада биреләчәк уеннарда катнашканнан соң иң күп балл җыйган театрга. Сабан туйда инде безнең һәр вес сайын 3 веста инде ул, 70-ка хәтле, 80-га хәтле һәм 80-дән югары. Ул весларда 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннар алыначак һәм абсолют батырга да көрәш булачак. Абсолют батырга инде безнең тәкә каралган. Менә ул балларны санау, ул һәрбер уенда катнашкан 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннарны алган кешеләргә, например, 1-нче урынга бирелә 3 балл, 2-нче урынга 2 балл, 3-нче урынга 1 балл. Ул элек тә бар иде безнең, санап бару анда әйберне. Элек тә бар иде, ләкин теге быел аерым махсус приз булганга күрә, теге санауларда контрольле көчле булыр дип уйлыйбыз. Шуңа күрә теге катнашучылар да әймендә гына уен әле булды бу дип катнашмаячаклар инде. Хәзердән әзерләнәләр, театр ишек алдын инде 3 тапкыр әйләнделәр җөгереп, әле мин киткәнчә генә дә. Шуңа күрә көтәбез, халык та көтә, артистларыбыз да көтә, Мензелеләр менә бик матур итеп әзерләнәләр. Рәхмәт барсына да. Көтеп калабыз. Ерак дип бармый кала күрмәгез. Монда инде журналистлар бик кирәк. Елдагыча сезне без анда күреп шатланырбыз. Һәм әле сезнең үзегезгә дә бик күңелле булыр дип уйлыйбыз. Монда әйтеп узарлар, әле теге конкурска катнаша торган уеннардан башка бүтән уеннарда булачак, конкурстан тыш. Тагын сораулар бар. Рәхмәт. Анарсын коллегалар үзләрен кызыксындырган сорауларына өстәмә рәвештә бирерләр. Илнур әфәнде, гомумән Сабан туйлар алар бер ара нык күбәеп китте, журналистларның аерым Сабан туе, артистларның аерым
Гомумән менә театраль Сабан туеның үзенчәлеге, чөнки бу чыннан да 14нче мәртәбә уздырыла торган. Ягъни башкаларда андый теге профессиональ Сабан туйлар бераз гына юкка чыгып алган арада әлеге Сабан туеның үзенчәлеге ни дә һәм белүемчә 13 ярыш үткәрү каралган һәм ниндидер яңа ярышлар да бар дип беләм. Аларны да санап китсәгез иде. Үзенчәлек турында гына әйтергә мөмкин. Нинди яхшы икән. Үзенчәлеге. Булдым эшлиме? Эшли торган икән. Үзенчәлеге нәрсәдә театраль Сабан туеның оешкан мәлендә үк һәрбер театр сезон япканда үзенә үзе аерым, һәрбер театр үз эчендә генә ниндидер йомгаклар ясап, яңа сезон алдыннан ниндидер планнар корып, кыш ярга җәйгә киткәндә китә иделек сезон ябылу. Менә ничәнче елда башланды Фәнис Наилович? 15нче елда 2005 елда Әлмәндәрдән башланып, Әлдермештән башланып китте инде. Аның башлангычында Фәнис Наилович белән шәхсән мин үзем тордым, чөнки ул сценарийга ачылышына сценарий язу, ул Сабан туен алып бару әле беренче иде. Шундый матур башлангыч булды һәм аның иң мөһим әйберсе дип әйтим, бу театраль Сабан туеның иң мөһиме сезонны ябу, bütün театрлар бергә җыелып ябуындадыр дип уйлыйм мин. Чөнки йомгак ясала спектакльләргә генә түгел, һәм инде очрашып, зур бәйрәм итеп, сезонны ябуны республика күләмендә бәйрәм итү, ул бик зур чара дип исәплим мин. Шуңа ул шуның белән кыйммәтле артистлар өчен, театрлар өчен. Бу әлбәттә безнең бер-беребез белән очрашуыбыз үз казаныбызда гына кайнамыйча, bir gün içinde Respublikanın bütün teatrları bilen görüşüp, hal ähvaller alaşu, dostlarımız bilen uçraşu, onların hallerini bilu, onlar bilen istelikler ortaklaşu, kim var, kim gitken, onlarını barlav, mene şuşu nisbetten, şuşu en mühim məğnəsi, en mühimi, Mügayim bu teatral Saban toyunun benim için mene şundadır diye bileyim. Bütün Respublikada bir günde teatral sezonun yabu hem yana sezonga şu Saban toyda küreşip, fizik yaktan küreşip, tağında küçürek jeyip, küçülerek nindidir bir yana hisler, yana nindidir enerji bilen yolga kitip hem yana sezonga hazırlanu. Rahmet. Elnur Efendi, mügayim Minzele halkı damında kileşik de bitindeliği Saban toyga, yani bu tege uzara gına teatral Saban toyga koyup kalamaya bulmasa tege köpmüdür derecede auditoriyanı da kengeytüme, türlü şahirlerde uzdırap. Hayırlı günler, tağın bir tapkır. Birinciden men teatr isiminden, Minzele rayon isiminden rahmat etem. Çünkü yine bizning taqdimni qabul etib aldılar Fənis Nailович. Hemen de şundan da ol özünün çıkışında aytib ketdi. Rayonda devlet teatrı yaş boyunca en ulkan teatrlarının birisi devlet teatrı bola turib, Minzele'de teatral Saban toy uzmasa begok dürüst bolup bitmez deyip. Hemen de elbette bu menin de çağıştırmaşa yaş jitekşi teatrlar arasında şuna göre benim işimde indi bu. Şahsen özüne göre bir imtihan. Hem tiyatro işinde bu özüne göre bir zor cevaplık. Elbette artistlar özleri gene jıyılıp beyram etmeyler. Bunda indi rayon halkı kütüp duralar zor tüzümsizlik bilen. Çünkü şundan da alar indi zor sahnelerde görüp yerleşken artistlar alar bilen kirip, alar bilen yol etip, birgelep oyunlarda katlaşıp çıkışlar yasav özü bir matur vakıga. Hemen de Minzele jirligine kilgende bik matur orunda ornaşkan. Bu buna maqtanıp aytalarız. Bik geolokasiyası da bik matur. Özünüz bilesiz. İki yılga kırıyında Minzele yılgaskan ıkbıyında ornaşkan bizden maydançağımız var. Matur gına. Hem tağın bir matur mizgili. Her katnaşmışı teatr. Rusça etkende podvorye bula. İşi kaldı indi ol. Şatörler koyup, palatkalar koyup, anda kimdir şitenler bilen, orayı kimdir indi belki yine kıymalar bilen. Anı şul yağıda bik matur. Eyber.
театрлар алданрак килеп, үзләре учак ягып, үзләре шунда пешереп, үзләренә ашарга пешереп, шулай ук килгән, читтән килгән халыкның да кабул итеп, шулай бәйрәм итеп кайтып китәләр. Уеннарда үзгәрешләр бар, аны инде башкарма комитет вәкиле әйтеп китәр, чөнки инде һәрбер районда үзенчәлеген ниндидер бер үзенчәлек белән истә калырга тиештер дип уйлыйм мин. Күп әйберләрне әле бүген әйтеп бетермәбез. Менә шундайрак сораулар булса җавап бирәм. Бик зур рәхмәт. Ачылу тантанасы бик масштабны итәргә планлаштырабыз. 800-дән артык бала, студентлар белән театрализованный пролог, инде русча әйткәндә 24 минут, 25 минут барачак безнең официаль ачылыш өлеше, аннан соң сәламләүләр, аннан соң традиция буенча флаг күтәреп, матур иттереп бәйрәмне башлап җибәргә план тотабыз. Бик зур рәхмәт һәм Файз әфәнде, сүз сезгә. Спорт уеннары һәм хөкемдарларның да исемнәрен атап узсагыз иде. Хәерле көн. Мин яшьләр бүлеге һәм спорт бүлеген җитәклим. Шушы театральный Сабантуйга махсус былтыр гына әле мин Апас районына барып карап кайттым. Ничегрәк микән, ничегрәк дип үземдә инде планнар булгач, Минзәлә районында кабул итәргә. Без инде Фәнис абыйга без тәкъдим ясадык. Әйдәгез без анда инде һәрбер театр үзенең спорт уеннарына җаваплы иде инде элек. Без инде тәкъдим ясадык. Әйдәгез без театрларны бу эштән азат итәбез, үзебез алып барыйк бу спорт уеннарын дип инде. Барыбер, безгә контрольгә безне алырсыз. Контрольгә алырсыз, әйме. Безгә без инде репетиция ясадык. Менә 11 көнне генә безнең Сабантуй үтте. Нәкъ шушы Тулайым алганда шушы уеннар бөтенесе дә булды дип әйтергә кирәк. Без аны халыкны без сөендердек, уеннарны үткәрдек, бик яхшы булды. Бик алай дәгъва белдерүчеләр, безнең эштән канәгатьсезлек белдерүчеләр булмады. Шуның өчен инде без тулысынча әйтә алабыз, театр Сабантуенда без үзебезнең көч белән, үзебезнең тренерлар белән, үзебезнең коллектив белән шушы бөтен уеннарны да үткәреп җибәрәбез дип. Һәм барлык уеннарда да төгәл протоколлар алып барып, бөтен тәртип белән алып барып, шушы основной командаларны әйбәтләп чыгарып биребез дип әйтә алабыз инде тулы хукта. Бу уеннарга килгәндә инде менә быел яңалык керде волейбол уены. Волейбол уены инде май аенда ук башланып китте. Безнең 2 зона уены булды. 2 зона, берсе Казан зонасы, берсе Минзәледә үтте. Бик шулай ук командалар, конечно, безгә Минзәлегә 4 команда килгән иде, Казанда ничә? Казанда тоже 4 команда булды инде. Менә шушында 2 зона ярышларында 2 команда инде шушы безнең Сабантуйга киләчәкләр, янәдән үзләренең 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче урынны ачыклар өчен. Шушы беренче үзгәреше инде бу театраль Сабантуйның беренче тапкыр волейбол кирип китте бу ел. Калганнары инде шул ук традиционный уеннар, но шулай булса да Минзәлә инде барыбер теге әзрәк теге мөгез чыгарга тиеш бит инде үзенә кабул иткәчтен. Әзрәк шунда 1-2 уенны инде без әзрәк күл өстендә дә оештырырга уйлап торабыз. Әзрәк суда кирип алырбыз дип инде су кырыенда урнашкач. Шундыйрак менә әзрәк күңеллерәк моментлары булачак. Булай командаларга теге уеннарны үткәрергә килгәндә инде без полностью үзебезнең спорт мәктәпләрендә танылган тренерлар белән, танылган инде бөтен судьялык категориялы булган кешеләр белән үткәреп җибәрәбез, Алла бирсә. Бу бер-ике генә сүз. Элек-электән без үзебез үткәрә идек инде, судьялар да үзебездән булып, ләкин үзегез беләсез, төрле сүзләр булырга мөмкин. Үзләренекен яклыйм анда, шундыйрак әйберләр булмасын өчен, һәр ел сайын без мондай уеннарны судьяларны читтән, театр өлкәсенә кагылышы булмаган җирдән чакырга булдык. Менә бер ничә еллап инде хәзер шулай уздырып барабыз. Ул вакытта инде тавышы да булмый, яклаган дигән сүз дә булмый. Һәм белгән судьялар, алар эшләрен белеп, эшләп, судья итеп, шулай итеп
шундай фәрманнар чыгаралар. Элек-электен иң беренче башланган вакытта безнең әле хәтердә, менә Зөфәр абый әйтеп узды, теге Әлдермештә булган вакытларда һәм аннан соң берничә ел, 1-5 ел без бүләкләрне дә үзебез эзләп таба идек. Судьяларны да үз өстебезгә алайык инде менә театрларга бүленеп. Ләкин соңыннан Мәдәният министрлыгы инде бүләк өчен аерым акча һәм бүләкләрне бүлеп бирә башлады. Ул безгә бик кулай булды. Дөресен әйткәндә, хәзерге заманда төрле организациялардан бүләкләр җыю теге авыррак дип әйтим. Ләкин шул ук вакытта кайбер организациялар үзләренең бүләкләрен куялар аерым номинация белән. Үзләре сайлап ала. Менә мәсәлән, теге иң соңгы урын алган кешегә дип тә менә ат чабышында куялар бит әле, иң соң килгән атка яулыклар бәйлиләр. Шуның шикеллерәк. Үзләре яраткан уеннары була, шундыйларга куялар. Анда килүче кешеләр күп һәм тамашачы дигәннән әле Минзәләдән генә түгел, Күрәтиш тирә районнардан да киләчәкләр. Инде сораучылар да күп. Башкортстаннан да озын итеп сорадылар инде. Якынрак буласыз икән, килеп карарга буламы дип. Бик күп сораучылар, чөнки моның тагы бер ягы бар. Үзләренең сәхнәдәге күргән артистларын һәм бер генә яктан, залдан гына карап күргән артистларын, алар күрәчәкләр икенче яктан. Алар күрәчәкләр аларның ничек итеп ярышканнарын, ничек җитез булганнарын, нинди көчле булганнарын артистларның. Һәм алар белән әле фотога төшү урыннары була, бергә-бергә фотога төшәләр, сөйләшә алалар. Монда бернинди дә чикләүләр юк андый яктан. Шуңа күрә көтеп ала моны халык, тамашачы. Тагы бер тапкыр әйтеп узасы килә менә президентка да, үзебезнең президентыбызга машина куя башладылар. Бу нинди зур дәрәҗә? Бу чыннан да зур дәрәҗә. Менә ничә ел инде теге рәттән нинди генә вакыт булуга карамастан машина куелды. Бу бик зур дәрәҗә. Һәм менә бу бүләкләрне бирүдә анда кичкенә генә бүләкләр түгел. Хайран саллы бүләкләр. Шуңа күрә безнең артистларыбызга да һәм эшчеләргә дә, театр эшчеләренә дә бу ниндидер матди ярдәм дә әле. Наклар дигәннән Сабантуйна кайттым, район Сабантуйна мәдәният бүлегендә кызыксынды, киләбез дип калдылар. Рушад Җәүдәтовичтә Минзәлә Сабантуйна барабыз, инде ишеткәннәр. Киләсеңме дип миннән сорадылар. Киләбез обязательно Минзәләгә Сабантуйна дип. Мөслимнәр точно булалар. Тагын бер шундый символичный моменты. Былтыр инде баш батыр булып Минзәлә театры артисты калды, Нәфис Гайфуллин. Һәм инде быел бездә үтүдә менә шулай символичный туры килә. Һәм баллар буенча да Минзәлә театры былтыр инде иң күп балл җыйган театр коллектив булды. Монысы инде әзрәк кенә мактану үтү сыманрак булсын әле. Ни өчен сәбәбе? Ни өчен Минзәләдә үтүнең сәбәбен син инде аныклап? Сәбәбе дә бардыр. Менә хәзер барып сыныйлар инде сезне анда, чөнки үзегездә төрле эшләр кушып, әзрәк сезнең теге катнаша торган артистларыгызны бутабрак булса да, ничек тә булса аларга инде монда хәзер үзендә калырга тиеш түгел бүләк. Карарбыз? Димәк, Минзәлә быел төп бүләкне алмаячак. Юк, алмаячактан түгел, монда тырышырга гына кирәк. Тырышырга кирәк, менә тере, чын, ак ярышу белән, ак көнләшү белән көнләшеп, менә шундай, шунда күренә инде менә. Кырыйдан карап торасың, тыныч кына йөргән бер артист булып тора ул, мәсәлән, театрда да тыныч кына йөргән, чыгып анда үзләренеке көрәшә башласа, шуның хәтле зур тамаша кырыйдан карап тору артистларны. Шул хәтле күңелле. Машина бит. Бөтенләй икенче яктан ачасың артистларны да. Бик зур рәхмәт, әйдә, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга да күчик. Татар-информ Рүзия Мөхәммәтова. Шулай да менә батырга машина бирмәү, именно аны коллективка калдыру кемнең идеясы булды һәм ни өчен шушы решениягә килдегез? Гомумән артистлар моңа ничек карый һәм ул машинага автобус булса аңлыйм мин, театрлар гастрольгә йөри ала. Машина булгач ул машина нинди максаттан кулланылачак? Кем утырып йөриячәк аңа? Юк, чыннан да бу сүз нәрсә өчен килде?
Білесізме, мене соңғы вақытта артистлар орасынан ғына 3 весқа бөле тұрған кішілер әзейді. Әлі her bir oğul malay, oğulda doğan malay, ol nişikkine bolsa da sülgü tutup küreşebileydi. Mine soңғы вакытта теге кайбер висларга жетмейде калып, бүтүннәй күрешә белмәгән артистлар да просто чыгып жыгылып кына урын ала торган була башлады. Шуңа күрә моны бер генә кешенең нәтиҗәсе түгел бу сөйләшү. Без моны директорлар белән бергә җыйналып, сөйләшеп, шунда хәл ителгән әйбер бу. Идеясы беренче. Ну, хәзер әйтә дә алмыйм инде мин кем икәнен. Шундап торып, теге берничә ел элек йөри башлады инде бу сүз. Тарих тарафынан килеп туган ни булды? Бу үзенең вакыты җиткәндер, әзрәк үзгәрергә дигән әйбер булды инде бу. Ләкин бер дә теге Акчасын нишәдәсез, кем утырып йөри дигән сорау. кем утырып йөри дигән сорауга театрларда бит, менә администраторлар, каядыр барып кайтыргамы, неме җиңел машина бар. Алар бик искергән инде. Менә хәтта бер шулай итеп яңартсак, машиналарны белмим инде кемдер может үзенекен генә яңартыр микән. Кайбер театрлар гел чиратлап ала торган булыр микән. Но монда тырышырга кирәк. Тырышырга кирәк. Кем җиңә, шул яхшы машина йөри инде. Сездә канагать булдыгызмы моннан? Чөнки сездә бит иң көрәшче артистлар. Наш бал системасына канагать булдыгызмы? Каршы килмәдек, чөнки шуннан да ул бик дөрес әйбер. Шуннан да автопаркны яңарту өчен бик шәп яңа ысул бу. Театрларга зур ярдәм. Бу мәдди яктан да, машина ягыннан да. Һәм бик зур стимул. Ризамысың моңа? Бер дә каршы килеп әйткән кеше һәм теге biz бит инде артистлар белән дә ачыктан-ачык сөйләшәбез. Мәсәлән, менә безнең Алмаз, Харислар көрәшчеләр алар. Алар инде гел көрәшеп киләләр. Алмаз инде икенче машинасын алды. Бер дә теге аның тагы бер ягы бар бит әле. Бер машина алган кеше 5 ел кирә алмый. Шуңа күрә монсында инде ел сайын да кирә алалар. Монда ул барьер китте. Шуңа күрә ул яктан аларның менә аларга Алмаз кулын гына уп йөри, ул мин тагы көрәшкә керәм икән әле дип. Керә алам икән дип. Һәр нәрсәнең үз җае бардыр инде. Чөнки 5 ел үткәндә яшьтә бара. Яшь тә бара. Артистлар үзләренең автопаркын яңартып бетерделәр инде уже. Театрларга вакыт җиткәндер. Тагын өстәмә рәвештә инде нәрсә дип әйтергә кирәк. Бальный системаны әле без хәзер утырып сөйләшеп бетерәбез инде әле бальный системаны, чөнки төгәл ясар өчен инде безнең бальный системаны төгәл шутларга кирәк, чөнки ул машина 1 миллионлык машинаны әле безнең Минспорт тарихында да әле бирүче юк бу команда. Ну, бирәләр элек автобуслар инде. Спартакиадада җиңгәндә инде шулай. Бу театрлар тарихында беренче кат булганга, шуның өчен тәртип белән башлап җибәрергә кирәк, чтоб икенче елга да инде шушы кабул иткән районнар җайлы булсын. Уже театрлар нәрсәгә расчет ясаганнарын белеп барсыннар дип әйтәс килә инде. Шуның өчен төгәл ясарга тырышабыз була бирсә. Рәхмәт тансыраулар. Катнаша алмаган коллективлар бармы быел? И тагын бер уен элек эстафета бар иде. Быел эстафета бармы ул? Былтыр булмады дип беләм. Юк, былтыр булды. Быелдан менә шушы директорлар советында без җыйналып төрле үзенчәлекле әйберләрне керттек. Эстафета төшеп калды ул безнең, чөнки бөтен җирдә дә йөгерергә урын юк. Бөтен җирдә дә йөгерергә урын юк. Урын ераграк бар уланда. Шуңа күрә без бит эстафета төшеп калды, волейбол керде. Икесе дә узак уйнала торган әйберләр. Волейболда узак уйнала, эстафетага да каядыр барып, анда йөгереп бирергә кирәк. Аның трассын салырга кирәк, карарга кирәк урынын. Бар анда Минзәләдә ипподром бар сезнең ерак булмаган. Анда да куярга булыр иде. Ләкин ул аера. Менә Сабантуй булгач инде ул
Кайбер театрларда кеше күп түгел бит. Кайбер театрларда артистлар берничә уенга катнашалар. Шул бер үк артистлар. Мәсәлән, Камал театрындагы 300дән артык кеше белән Әтнә театрындагы 40 кешене чагыштырып булмый бит. Шуңа күрә бер катнашкан артист берничә уенга катнаша һәм шушы мәйданнан ерак китмәскә тырышабыз. Бер үк вакытта кайберләрдә туры килә уеннарның без аны нишәтсәк кенә дәген бүлеп бетә алмыйбыз. Анда менә шул ук волейболга кеше кирәк, командный уен, аркан тартуга да кеше кирәк, андысы да командный уен. Менә шундый сәбәпләре бар инде аның. Һәм бөтенесен җайларга тырышабыз. Шуңа күрә булай гына эшләнгән әйбер түгел, ул артистлар белән дә сөйләшеп эшләнгән әйбер инде ул. Алардан да сорашылды. Бу теге машинаны бирү дигән әйбер инде ул. Машина дибез, әле машинаны биргән кеше юк, ләкин без бик нык өмет итәбез. Коллективлар Буа театры була алмый. Алар ясап куйган гастрольләре бар. Алар шунда була. Һәм безнең Качалов театры була алмый. Бөгелмә була алмый. Аннан соң Опера балет театры. Һәм Казан чүзі, аларның спектакль чыгып ята. Но алар теге бөтенесенә катнашмасалар да кунакларын җибәрәбез диделәр инде. Күпмедер кешене. Менә Әкият Курчак театрында да спектакль чыгып ятанда. Алар да үзләренең кешеләрен җибәрәләр, ләкин алар командаларын туплап җибәрәләр. Кемнәрнең теге кешеләре бар һәм ниндидер уеннарга керә алалар, аларны җибәрәләр барбыр. Ничә команда булды инде? Машинага көрәшә. 10 команда. Рәхмәт, сәхнә журналының сорауы бар. Минем катнашучылар саны буенча регламент юкмы дигән сорау бирәсе иде. Менә сез Фәнис Наилевич әйтеп киттегез, Камал театрының труппасы белән Әтнә театры труппасын чагыштырып булмый. Димәк, бу баллар кую системасында да гадел булмый бит инде. Мәсәлән, Камал театрынан шул ук баллар күбрәк булачак, кешесе күбрәк булганга. Менә карагыз әле, һәрбер уенга бер генә кеше катнаша театрдан. Берәр генә бар. Хатын-кызлар да уен бар икән, бер генә кеше катнашала. Алар алдан уенда язылу буенча безнең. Һәм әле ул кешеләр бит әле 1 ел эшләгән булырга тиеш. Ул ягында тикшерәбез. Менә 2 ай калган да бик яхшы теге арымрысенек булган кешене алып торып, анда сәхнәчесе итепме, шуның хисабына яхшырак бал алу дигән әйбер юк. Монда 1 ел эшләргә тиеш кимендә. Һәрберсенең трудовойын соратып алып, менә шулай тикшерәбез. Сезнең көз көне эшкә кергән Фәрхәт катнаша алмый булып чыга, яме. 1 ел булмаган. Катнаша алмаганы. 1 сезон үткән бит. Аңа карамый. Юк, 1 ел дигән әйбер анда бар, ләкин һәр кешене аерым карыйбыз. Кайберләре бит студент вакытта да эшләгән, ярты штатта торып эшләгәннәр бар. Андыйлары бар, кемнәрнеңдер. Без бит аларның шуңа күрә трудовойларын карыйбыз. Юк, 1 ел. Сезонның бит кемдер сентябрьдә сезонын башлый, без сентябрьдә башлыйбыз. Кемдер 1 октябрьдән генә башлый. Шуңа күрә төрле кеше төрлечә башлый һәм төрлечә сезонны яба. Без мәсәлән 30 көнне ябабыз июньнең. Бик зур иттереп әле 1 көнне үзебезнең артистлар белән бергә үзебезгә концертта куябыз. Теге елны башлап җибәрдек, ул әйберне без аны дәвам итәчәкбез инде. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, тагын сорауларыгыз булса рәхим итеп. Киләсе елга кайсы театр дип яки кайсы район уже чират алып куймадымы? Берничә район әйтеп куйганы бар. Инде теге елында әйтеп куйганнары, Минзәлләр быел дип калдык. Быелга да претендовать иткәннәре бар. Хәзер әгәр дә бөтен райондан санасам, үпкәләячәкләр, шуңа күрә бар алар теге елдан уже чиратка баса башладылар. Бу бит дөресен әйткәндә театрлар өчен генә дә түгел. Бу
район турында күпме шаулап алу әле. Беләсезме, менә хәтерегездәдер, һәрберегездән журналистлар бик күп килә бит. Алар бит әйтмиләр анда театраль, алар әйтәләр Минзәлә җирендә театр Сабантуй. Минзәләләр каршы алды дип әйтәләр. Әле театр дигән сүзгә караганда районның исеме бер ике тапкыр күбрәк атала. Үзегез беләсез инде андый ысулларны, теге кабатлау ысулларын ничә тапкыр кабатлады, һәрбер теге зур кешеләр доклад сөйләсә дә, менә шул сүзне шуны кабатлады дип әйтәләр. Шуңа күрә бу район эчендә бик зур бер үзенә күрә үзен күрсәтү районны. Белмәгән районнар турында тагын шаулап кешеләр белә башлыйлар һәм шунда килеп күрәләр. Гомер килмәгән, менә мәсәлән, Минзәләне гомер килмәгән кешеләр булырга мөмкин. Ул кайбер артистның теге туганыдыр, дустыдыр. Алар машиналарга төялеп киләләр анда. Күрәләр Минзәләне дә, сөйлиләр туганнарына. Аннан соң Минзәләгә кайтып төшәләр күп итеп. Тагын бер сорау бар, Алмаз абый Хамзин, рәхмәт. Biraz şunlara kalıp kırdım, rapaytır. Belki o mesele soru verilgendir de indi. Anda Sabantuy'da kadar tekrar oyunlar buladırgandır. Lakin yumru sahnesi bulamı? Алмаз абый, анда була сәхнә, анда нинди генә жанрда, бийләрдә, җырлыйларда, монологта сөйлиләр, шигырьдә сөйлиләр, юморда сөйлиләр. Нәрсә телисез шуны эшләргә була? Niçin benim tege Sabantuylarda özümden 5 tatar gruppası çıkışlar dedi. O ayrım koygan vakitte neticeleri hem kızaklara bula. Çünkü kimdir jırlı karısı kelmeyi tarlalar, tağın yumru çıksa tağın kilip jıyla turgan gadati var halkının. Şuna göre etem o ayrım bir sahne olsa bikteyim olmuşlu. Алмаз абый, менә иртәрәк әйткән булсагыз, диме, менә Илнур, менә администрациядән җегетләр анда кечкенә генә бер сәхнә ясап, әз генә теге ике тавыш бергә туры килми торган иттереп, кырыгарак ясап, анда әйберләр эшләргә була. Нишләп юк? Эшләргә була ул әйберләрне. Безнең менә апаста да аңа хәтле бар иде. Аерым самавырлар куеп, үзебезнең артистларны утыртып, алар белән фотога төшә торган зоналар. Нәрсә телин шуны эшләргә була? Сабантуй бит бу, бәйрәм. Yok, men siznikin konkretni aytayım şuna göre. Tege aldanıraq aytsagız degan amısına da şunga kalıp kirdim. Менә алайса икенче елга инде. Икенче елга калдырабыз. Ләкин сәхнә була. Нинди жанрда телисең, шул жанрда сөйләргә, җырларга, биергә. Значит, киләсе елга мен буламын, значит. Менә шул хәзердән үк әйтеп куябыз инде, алайса Алмаз Хамзин җитәкләгән сәхнә дип. Рәхәтләнеп. Юмор сәхнәсе дип. Булмасалар бер үземдәген тартам. Анда бит юмор дигәч сөйләп кенә тора түгел, пантомима күрсәтергә дә була торгандыр. Төрле скетч куярга буладыр. Әлбәттә. Безнең иң беренче менә монда Новосавинскийда булган вакытта иң беренче теге зур мәйданга җыя алмыйлар иде. Инде бездә халык нитә, җитәкчеләр килеп, Фәрит Харуловичлар килеп сорыйлар, туктатып торыгыз, пожалуйста. Халык юк дигәндә. Рөхсәт бирәләр. Менә икенче Сабантуйга тагы бер мероприятие яңалык булды. Булырга тиз якынрак куйгыз только, Минзәләгә үк түгел. Рәхмәт, Алмаз абый. Тагын бер сорау бар дип аңладым. Рәхмәт. Бу Сабантуй көне ничек сайланды? Чөнки бу көндә шалды да Сабантуй. Артистларның эпине кіру түгілме, шалла артистларның келу белән проблемалары юкмы? Ни өчен именно 18 июнь сайланды? Монда безнең сүзләр бик күп булды инде бу турыда. Без аны инде сөйләшә башладык. Февраль, март тиләреннән, ләкин ул вакытларда әле белмибез, кайчанрак була. Безнең бит инде президентның указы да чыкмаган була әле. Ләкин примернырак белеп тора идек инде. Шул иң баштан ук без аны 18 дип примерны гына. Ләкин тагы шул ягы бар. Менә күрәсез бит әле бу вакытта да ничәдер театр катнаша алмый. Анда 25-ндә Минзәләдә уже кеше булмый. Сез Красноярскка китәсезме? Екатеринбургка китәбез. Екатеринбургка китәләр. 25-е уже менә сразу чыгып кала. Аның алдыннан 11-12-се, 13-е безнең районнарда Сабантуй. Иң беренче
иң беренче районнардагы Сабантуй узмыйчы, район Сабантуй урынына кирип булмый. Аның үзенең бар инде кагыйдәләре дә. Шуңа күрә менә калды менә шу 2 көн, 18-19. Шаллы театр артистлары белән дә сөйләшеп куйган инде. Алар белән дә сорашып, алар Шаллы Сабантуй уздырганда катнашмыйлар икән. Шуңа күрә алар килә алабыз диделәр. 19 инде безнең Казанда. Шуңа күрә менә калды шу бер көн 18. Теге Алмаз абый сезнең ора Ирак бигрәк Минзәләгә дигән сүзгә генә бер комментарий гына әйтәм. Ирак түгел, бик матур табигатьтә урнашкан. Без барадырык бит. Минзәләдән буага хәтле дә Апаска да килсеннәр әле хәзер безгә таба. Киресенчә күреп китәрләр безнең якны. Шулай. Ну, ора табигатына карап кирип булмый. Мин ел сайын бара торган идем Кырымга, Сабантуй үткәргәндә бар булмый. Ел сайын бар. Алмазабай, елга бер узавыл, иртә белән чыгып китәсең 3 сәгатьтән шунда. Рәхәтләндереп ял итәсең дә, аннан соң җырлый кайтасың. Малай, рәхмәт сиңа. Синең кырыйга утырып йөрсәм әйбәт булыр иде. Барып кайткан кебек булдым диген. Синең кырыйга утырып. Анда менә безнекеләр дә хәзер гомер бармыйм дигән теге авырурак торган кешеләр дә барабыз дип йөриләр инде артистлардан. Беләсезме, машинада уже нәрсә дип әйтим, автобуста да урын җитми башлады. Әле күбесе үз машиналары белән килә. Бер 30лап кеше безнең үз машинасы белән килә. Аларның авыру көчледер. Булай дип вакыт әйтү. Башка төрле авырудыр. Диагноз бүтәндер. Килегез, бер килеп китүдән һәм Минзәлә ягын күреп китүдән күңелегез генә яңа хисләргә байыр. Элек театральный училищені бітіргеш, распределение жерде тұрған болғандарда, қазір теге крылатый фраза болып қалды Нури Ахмет Сафинны Минзәлә театрына берегеш, только не в Минзәлу деген шуның шекерлі, только не в Минзәлу сенің да олмас. Тагын сорауыбыз бар. Сәхнәне кемнәр тотачак? Театрның үз артистларыдыр дип уйлыйм инде, әйеме? Һәм аның инде алдан программасы төзеләме, әллә киләсә кайсы артист чыгып җырлый биеме? Юк, анда да алдан программа, алдан заявкалар бирәләр. Аның өчен теге нитеп тора торган, җыеп тора торган аерым билгеләнгән театры бар. Һәм алар төзиләр программаны. Ләкин бар шул программадан тышта әле менә шунда гына килгәнч башларына китереп суга кайберләренең алар үзләренең мини-дискларын тотып инде әйдәмим инде җырлыйм инде андый кешеләр дә бар. Шуңа күрә сәхнә буенча анда озын гына чират җыйнала әле. Озын гына чират, безнең бит әле тагы бию ярышы бар. Анысы бөтенләй аерым әйбер. Анда төрле музыкаларга һәм төрле халыкларның биюләрен бийләр. Аларны инде алар арасыннан сайлап алачаклар беренче, икенче, өченче урыннарны. Андай әйбер дә бар. Бик күңелле, бик нәрсә дип әйтим, шул хәтле тамаша ул анда. Һәм татарча гына түгел, безнең бит урыс театрлары да бар. Шуңа күрә урыс театрларының җырчылары да чыгып җырлаячак. Алып баручылар безнекеләр була инде, Минзәлә театр артистлары төп. Аңламыйча сораулар әлегә шуның белән тәмам. Оештыручыларга уңышлар. Димәк, 18 июньдә Минзәләдә Аллаһы берсе саат 11-дә күрешербез дип шулай әлегә матбугат очрашуын тәмамлыйк. Барчагызга да уңышлы һәм хәерле көннәр телим. Рәхмәт. Килегез, көтеп калабыз Минзәләбездә. Дөньяның кендеге 18 көнне Минзәләдә була. Рәхмәт. Театр көндеге. Дөнья кендеге. Анда театр гына түгел, анда бит тамашачы да килә.